мультимедиа журналистика нәрсә дигән сүз икән соң ул? Хәтерләсәгез, журналистика бик борынгы һөнәр инде. Бик борынгыдан барлыкка килгән, 18-нче гасырда ук барлыкка килгән дип сөйләдек. Әгәр дә сез беләсез икән, иң беренче безнең язулар ул ташларда барлыкка килгән. Әйме, аннары инде безнең агач такталарга яза башлаганнар, ниндидер ул беренче мәлдә билгеләр, ниндидер тамгалар рәвешендә булган. Аннары инде бераз вакыт узгач, вакыт үткәч, безнең барлыкка килгән кагазьләр, гәзитләр чыга башлаган. Әкренләп менә без Ведомости гәзитен, Нур гәзитләрен искә алдык, әйме. Һәм инде менә вакытлар уза торгач, безнең барлыкка килә, радио барлыкка килә, телевидение барлыкка килә, гөрләп гәзитләр эшләп тора, әйме. Мәгълүматны рәхәтләнеп теләсә каян табырга була. Гәзиттән укый аласың. Әгәр дә сиңа гәзит килми икән дип әйтик инде, син аны рәхәтләнеп радиодан тыңлый аласың. Әгәр дә инде синең өеңдә телевизор бар икән, син соңгы хәбәрләрне телевизордан карый аласың. Менә никадәр мәгълүмат чыганагы. Ләкин дуслар, бүгенге заманда интернет барлыкка килү белән менә шушы хәбәрләрне, вакыйгаларны күзәтеп бару даирәсе ул тагын да киңәйде. Чөнки безнең кулланылышка интернет дигән әйбер килеп керде. Интернет киңлекләреннән бүген нәрсә генә табып булмый. Шулай бит? Димәк, безнең мультимедиа журналистикасы ул мәгълүматны төрле формада ирештерү чарасы дигән сүз. Нәрсә дигән сүз соң бу? Мультимедиа журналистика менә шушы радионы да, телевидениены да, гәзиттәге басмаларны да үз эченә алган ниндидер менә шундый тулайым җыйналма бер формат. Димәк, безнең элек гәзиттә генә басылган язмалар менә ул гәзит вариантында гына басылды. Без аны гәзиттән генә укыдык, әйме. Хәзер без инде шушы мәгълүматны интернетка кирип, аның видеосын да күрә алабыз. Без аның фотосын да күрә алабыз. Без аңа карата ниндидер аңлатма язуларда күрә алабыз. Димәк, инде бу күптән коры гәзит текстын укып чыгу гына түгел, ниндидер интерактив чаралар ярдәмендә без бу мәгълүмат хакында тагын да күбрәк хәбәр ишетә алабыз. Әлеге мәгълүматны, әлеге теманы үзебезгә тагын да яңарак яктан ача алабыз. Бер мисал китерәсем килә. Мәсәлән, сезнең мәктәбегездә бер бәйрәм узды дигәйме? Ул бәйрәм хакында кемдер гәзиткә генә язып чыга ала, әйме? Менә мәктәп гәзитенә язды, коры текст рәвешендә. Икенчегез килә дә шушы бәйрәм хакында фотографиялар урнаштырып, матур итеп күләмле текст язып чыга гәзиткә, әйме? Өченчегез әлеге теманы ничек яктыртырга мөмкин? Өченчегез шушы вакыйганы, шушы бәйрәмне фотоларга төшергән һәм фото астына менә Ләйсән бүген әлеге бәйрәмдә бик матур биеде, фотографиясын урнаштыра. Ислам әлеге бәйрәмдә бик матур җырлады, фотографиясын урнаштыра. Һәм безнең бәйрәм хакында ниндидер шундый тулы бер күз аллау барлыкка килә. Менә 4нче кеше килә дә, ул әлеге бәйрәмнең иң кызыклы мизгелләрен алып, иң тәмле мизгелләрен алып, видео рәт эшли. Рилслар дип әйтик инде без анаймы? Рилслар эшли. Шушында ук ул әлеге бәйрәм хакында аңлатма текстта урнаштыра. Иң кызык моментларын да бирә әлеге бәйрәм хакында. Ничек уйлыйсыз менә? Кайсы мәгълүмат күбрәк укылыр, кайсы мәгълүмат күбрәк каралыр икән? Минем уйлавымча, яшь буын безнең әлбәттә инде шушы рилсларга мөкибан булачак, мөкибан китәчәк. Димәк, менә бу инде мультимедиа журналистиканың бер төре. Без бер мәгълүматны төрле формаларда, төрле форматларда ирештерә алабыз дигән сүз. Мөһим инструментлары да бар. Иң беренче инструмент ул безнең инфографика дип атала. Бу нәрсә дигән сүз соң? Менә әлеге бәйрәм хакында сез менә шушындый фотографиялар ярдәмендә бер картина буларак кичкенә аңлатмалар сыйфатында бирә аласыз. Әлбәттә, бәлки бәйрәм дигән мисал ул бик үк отышлы булмас. Менә әйтик әле бер районның уңышлары хакында, әйме? Анда сөт савы ничек булган, уңыш ничек җыелган, әйме? Анда мәдәният өлкәсендә хәлләре ничек, гомумән район күрсәткечләрен менә шушындый инфографикага салып бирсәң, ул инде беренче карауга ук
мәгълүмат, хәбәр аңлашыла дигән сүз. Шулай ук менә бик җайлы ысул. Күп кенә журналистлар, күп кенә районнар инде бүген шушылай эшлиләр дә, чөнки ниндидер презентациялар вакытында, ниндидер җыелышлар вакытында, район җыелышлары вакытында зур текстлар язып, аңлашылмаган текстлар язып, кешенең игътибарын озатлаганчы, менә шушындый инфографика, схемалар ярдәмендә бирү күпкә отышлы. Икенчесе безнең таймлайн дип атала. Таймлайн. Менә әлеге слайдка карасагыз, сез аны бик ачык күрәсез. Димәк, монда фотографиясе бар. Шулай ук әлеге вакыйга турында ниндидер хәбәр бар. Димәк, таймлайн ул безнең вакыйгаларны, тарихны, шәхесләрне хронологик тәртиптә урнаштыру, күрсәтү, анда рәсем була, вакыты языла, бу көнне нәрсә булганы языла. Шулай ук карагыз әле, нинди уңайлы ысул. Шулай бит, сез мәктәбегездәге менә ел буена барган вакыйгаларны менә шушылай кыска гына әйтеп язып чыга аласыз. Мисал өчен 2012 елда безнең менә көзге бал бәйрәме булды. 2013 елда безнең әниләр һәм әтиләр бәйрәме булды, балалар бәйрәме булды дип, инде үзегезгә өегездә дә менә шушындый календарь, таймлайн була икән, ул инде вакыйгаларны онытмаска менә дигән бер ысул, бер чара. Һәм мультимедиа журналистикасында тагын бер мөһим ысул бар. Бу интерактив фото дип атала. Интерактив фото нәрсә соң ул? Фотография өстенә син курсорны якын китерү белән бу фотографиядә төрле сылтамалар барлыкка килергә мөмкин. Шушы сылтамалар аша син шушы вакыйга хакында язылган төрле текстларга да кирип китә аласың. Икенче ягына якын китерәсең, сиңа икенче сылтама ачыла. Ул сылтама аша син шушы вакыйга буенча урнаштырылган фотолар папкасына кирип китә аласың. Чираттагы мөһим инструмент ул безнең слайдер дип атала. Элек һәм хәзер булган күренешләр, тарихи биналар, табигать күренешләре элек ничек булганда һәм хәзер ничек күзаллана ул. Шулай ук безнең интернет киңлекләрендә, социаль челтәрләрдә, хәтта инде гәзит битләрендә дә бик уңышлы кулланыла торган ысул. Инде күргәнегез бардыр. Безнең менә Казан күренешләре, элек Казанның бу урыны ничек булган, хәзер ул урын нинди, шул Бауман урамы мәсәлән нинди булган, хәзер нинди, менә шушлай фотоларны чагыштырып бирү, мәгълүматны чагыштырып бирү шулай ук бик отышлы һәм бик аңлаешлы. Менә сез үзегез дә авылыгызның, мәктәбегезнең, бәлки шул классыгызның, сыйныфташларыгызның элеккегә сезнең беренче класстагы кергән фотографиясын һәм менә бүген төшкән фотосын куйсагыз, инде сез инде интерактив методны кулландыгыз дигән сүз, сезнең элек һәм хәзер дигән фото барлыкка килә. Менә шундый слайдерлар эшләп үзегезнең социаль челтәрләрегезгә рәхәтләнеп урнаштыра аласыз. Чираттагы ысул, дуслар, инде бу күпләрегезгә таныш. Бу адрес, йорт карталары, үзегездә кулланганыгыз бардыр. Шулай ук бик җайлы ысул. Аны смартфонда булса рәхәтләнеп, кул белән якынайтып, ераклатып карап булаймы, урам исемнәрен карап була. Бу йорт нинди адрес буенча урнашкан, барысын да белеп була. Шулай ук бик җайлы ысул. Менә бу да мультимедиа ысулларының берсенә керә икән безнең. Мультимедиа журналистикасы дигәндә тагын аның берничә инструменты бар. Ул фото кулланып эшләү, музыкалар кулланып эшләү, тавыш кулланып эшләү, ниндидер схемалар, графиклар кулланып эшләү һәм инде менә бу санап үтелгән инструментларны кулланып эшләү, булар барысы да безнең мәгълүматны ничек җиткерүгә хезмәт итә. Сөйләгәннәремнән нәтиҗә чыгарым дип, менә шушындый күрсәтмә материал, мисаллар тәкъдим итәм. Димәк, менә беренче фотоны карагыз әле, иң беренче менә коры текст. Монда бары тик мәгълүмат язма рәвешендә генә бирелгән. Менә мондый текстны укырга инде хәзер бүгенге көндә бәлки улы буын аңа ияләнгәндер дә, менә яшьләр инде хәзер күптән менә мондый рәвештә бирелгән текстны безнең укып тормаячак. Аңа күбрәк рәсемле, бизәлгән һәм менә минем әйткәнемчә мультимедиа ысуллары кулланылып эшләнгән мәгълүмат кызыклы. Менә хәзер икенчесен карагыз безнең. Менә баш исем бараймы? Безнең фотография урнаштырылган, инде бу мәгълүматны үзеннән үзе укыйсы килеп тора. Безнең менә
3-нче сүрәттә шул хакта менә мультимедиа ысулларының тагын берсе мәгълүмат урнаштырылган, фотос урнаштырылган һәм инде шушы фото өстендә менә син ВКонтакте сайтына кирип китергә мөмкин, әйме WhatsAppка җибәрергә мөмкин бу хәбәрне, Telegram аша җибәрергә мөмкин. Күрәсезме, бер биттә никадәр мәгълүмат урнаштырылган һәм сезнең өчен нинди җайлы ысуллар бирелгән. Чираттагы слайдны карап үтик әле без. Һәм менә монда инде мультимедиа инструментлары тулысынча кулланылган дип әйтергә мөмкин. Менә карагыз. Без яңа хикәя чыгу хакында игълан биреп калдык. Хәбәр бирдек һәм шуның янына ук без әлеге хикәянең тавыш белән яздырылган, аудио форматта яздырылган ысулын бирдек. Күрәсезме? Димәк, инде сез әлеге хикәяне тавыш ярдәмендә дә тыңлый аласыз дигән сүз. Кушып куясыз, нәрсәдер эшлисез кухняда, нәрсәдер башкарасыз, җыештырасызмы? Шушы билгеле бер социаль челтәргә, сайтка керәсез, шушы төймәгә басасыз һәм инде сез рәхәтләнеп әлеге хикәянең үзен ишетә аласыз дигән сүз. Тагын бер ысул безнең ниндидер хәбәргә карата, мәгълүматка карата, вакыйгага карата тавыш бирү мөмкинлеге. Бу инде үзеннән үзе сезне бәхәстә катнашырга этәрә, әйме, сез комментарийлар язып калдыра аласыз, тавыш бирә аласыз менә бу вакыйгага карата. Күрәсезме, нинди җайлы ысул. Һәм инде тагын бер яшьләр бик яратып куллана торган ысулларның берсе, ул безнең видеосын бирәсез һәм шул видеоның һәр кадры астына аңлатма язу чыгарасыз. Менә монда безнең Сабантуй журналыннан алынган бер мисал урнаштырылган. Димәк, видеосы бар һәм видео өстендә шушы вакыйгаларга аңлатма язуы да бар. Шулай ук бик карала торган ысул, бик җайлы ысул. Шушы ысулларны сез үзегез дә куллана аласыз. Әлеге мәгълүматны үзегез дә мәктәптә стена гәзитләре чыгарганда, бәлки үзегезнең социаль челтәрләрегездә блогларыгыз бардыр, аларны алып барганда, бәлки инде сез район гәзитләренә язгалыйсыздыр, бәлки инде сез Сабантуй, Салават күпер журналларына, Ялкын журналларына мәгълүмат язасыгыз килер, менә буларны барысын да онытмагыз. Шуның белән безнең бүгенге дәресләребез тәмам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.